Умарта туңа түгел, умартаның сирләре бар, китапларын укыйсың. Анда лечебный свойстволары, шуңа бір хыял бар ие, менә шушы апидомик деген домик ясарга. Менә мин моны интернетлардан да караштыргалап бирдем инде. Үземдә хыял бар ие, менә шулай итеп. Менә бу башта каркасын эшләдек инде, жайлап. Шуннан умарталар айыра башлады. Умарталар айыра башлаганчы тизрәк илгертергә кирәк апидомикны. Аллага шөкер, менә шул нидән тотынган хыялдан башланган эш инде. Аннары жалда итергә уңайлы, авыл җирендә мәшәкатьләр күп. Күп жал итми, эш күп дөресен әйткәндә. Монда бер сәгать жарым, 2 сәгать жатып чыгу үзе бер тәнгә сихәтлек бирә. Менә шундый и сәламәтлек буенча да бик уңай нәрсә. Менә бу әлеге чыккан ширгә дә бик зур файдасы булды моның. Хатын авыртып алды. Уларны 2 атна эчендә дингә кертте, Аллага шөкер менә. Әйдә, рәхим итегез, түрдән узыгыз. Менә бу минем бик зур хыялым инде. Шушы апидомик эшләү дигән. Башта менә моның каркасын эшләдек. Шуннан менә вагонка белән апшау итеп чыктык. Бу утип ителләр белән эшләнгән инде бөтенесе. Шуннан шуңа урнаштырдык стационар умарта ясы. Һәм менә шул умарталар менә монда менә шушындый итеп эшләп жаталар инде. Менә ул ситка белән куелган, иске умарталар чыкмый. Силип ниләрен бирә инде умарта безгә. Прополисләре менә монда аңкып тора. Умарта бөтен нәрсәне үзе прополис белән лиши итә. Жыклап киткәндә сизми каласың. Шундый рәхәт итеп жыклатып җибәрәләр. И тегендә чыккач теге күкрәкләр киңәйеп киткән кебек була инде. Рәхәт шундый менә. Бөтен нәрсә монда баштан бер бөтен уйлар чыгып бетә. Менә. Монда тыныш кына үзләренчә бер кигә җилдәп торалар алар. Тавышы тирлегендә төрлечә булырга мөҗәт. Ул син менә монда ишектән кергәнне әйтеп бирә инде. Кай вакыт котырак тавышланалар. Менә хәзер алар бөтенесе күбесе табышка чыгып китте. Монда бер күпмесе бер иштән икелеш калгандыр. Шуңа күрә монда әле тавыш әс. Умартачыларга сабитым шул. Булса, эшләгез үзегездә. Һәрбер умартачының кулыннан килә бу катлаулы эш түгел.